Сезнең кайчанда булса, тизелешеп очкан кыр кызларына карап сокланганыгыз, шулар билгелегенә күтәрелергә теләп ашкынганыгыз бармы икән? Әгәр дә булса, сез шагыйрь. Кешене үзе тапкан матурлык кына сокландыра, үзе ачкан серләр генә гаҗәпләндерә. Шагыйрь кеше һәр көнне берәр яңалык, берәр матурлык ачучы ул. Каян килә шигырь? Диеп сорый таныш белеш дуслар, туганнар, әйтә алмыйм, чөнки үзем белмим. Шигырь яза кебек уйчаннар. Oynagan çakta arşta pişirem. Harfler yazam, sıfırlar tanıyım. Şanasız mı? Yüzgüç sanayım. Birge oynavı, bir de köngüllü. Boru bir nerse, kıra köngüllü. Bakşada kündü, yuklarga girek. Tik dilevşiler, bir de biksiyor. Мәхәббәт ул җылы нур, йөрәкләргә тия ул, күңелләрдә яши ул, көн дә балкып яна ул. Синең караш йомшак җил, синең тавыш назлымым, йөрәгемә табыш ул. Мәхәббәтең шиксез юл, синсез дөнья соры, буш. Синең белән һәр чак ям, яратуым зур бер көч. Киләчәккә илтәр юл. Мәхәббәт ул канат бирә җанга, очар өчен сөю илне. Хисләремә бирә тик матурлык, иркә сүзләр бирә телмә. Мәхәббәт ул гөлләр сибә юлга, бар дөньяны биси чәчәкләр. Җилләре дә сөю көе белән, тик назлары белән очалар. Мәхәббәт ул серле куллар. Тик шибирә күңелләргә бүтән дөнья нурга ашкына. Тел ачылгач, үз телеңдә әйтә алсаң, әни дип. Тел ачылгач, үз телеңдә әйтә алсаң, әти дип. Күзләреңгә яшьләр тыгылмас. Туган телең әле бу булмас. Соң минутта үз телеңдә әйтә алсаң, әни дип. Соң минутта үз телеңдә әйтә алсаң, әти дип. Күзләреңгә яшьләр тыгылыр. Туган телең әнә шул булыр. Эй туганнар, һәрбер тамырымда кайнар каным ташып торганда, газиз уллар ил бәхете өчен зур сугышта хәлак булганда, нинди көчләр туктаталар икән шашкын хисле йөрәк тибешен? Мин ашыгам, җиңү даулап, халкым, туган ил өчен. Шигърият ул серле дөнья, ул изгелек, михрбанлык, туган җиргә, туган якка мәхәббәт тәрбияли. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул мәлдә, шигырь тыңлаган чагында, уйга чума белгәндә, дип язган татар шагыйре Ринат Харис. Хәерле кич, исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачылар? Чынында бүген шушма буе күңел дәрьясының бар тирәнлеген тойдырып, кемнедер көлдерер, кемнедер сагыш диңгезен чайкалдырыр, кемнедер исә уйландырыр. Ак җилкәндәй, ак хисләр дип аталган шигырь бәйрәме моңнар бишегендә тирбәлдереп, күңелләрегезгә илһам бирсен иде.
балачак төшәйскә Кәгәсиме кар суында акты китте гөлистә Без үскәндә елгаларда акты ярымнан ташып күзәтүе рәхәт иде елга ярына басып асуларын ташыйдык асып киятә чиләк әзер инде чишмәдән дә су ташучы бик сирәк асуларын ташыйдык асып киятә чиләк әзер инде чишмәдән дә су ташучы бик сирәк Кеше сул булса да егермелек иләргә Ушатып та кире кидек Калды сагынып сөйләргә Әниләр дә белми иде Кайда нишләп йөрне Рәхәт иде тузганактан Тәкъияләр үруе Хәзер инде безнең Балачаға Арсуыда шаулап түгел Әллә нигә тынуға Әзір инде біздің кебек Ойнамый балачаға Арсуыда шаулап түгел Әллә нигә тынуға Барма ярга, югышләнмә сүгә без Сулар ярып уйнап үскән Балалар бит юкса без Яр буенда бала күрсәк Үрә тура чәчебез Үзгәрдек шуны үзгәрдек Арткан саен яшебез Ясылышы бар җиһанда Елмаеп кояш көлеп Балачакка кайтып килдем Гөрләүтләрне күреп Ясылышы бар җиһанда Елмаеп кояш көлеп Балачакка кайтып килдем Гөрләүтләрне күреп Балачакка кайтып килдем Гөрләүтләрне күреп Гөрләүтләрне күреп Эх, балачак Ахмадуллина Гөлнар Алкышлыга үзен әйтәгез әле Сезне балачак калып кайткан җырчыбыз Уйларында аның яшәеше чагыла. Һәркемнең үз уй даирәсе бар. Шагыйрь исә тормыштагы һәрбер әһәмиятле вакыйгада үз чыңлыгын алып керә. Йөрәкләрне җилкендереп, күңелләрне серле моңга күмүче илаһи мизгел. Кешеме син, олымы, ул бары безне үзе белән алып китә. Каядыр ашкыну, якыннарны ярату, дуслык җепләре, туган авылны сагыну хисләре Балачак бишегендә язган шагыйрьләребез бик күп безнең. Әйдәгез әле, тагын бер шундый матур шигъри бәйләмне кабул итеп алыгыз әле. Исламова Гүзәлия кем сагынмый икән туган ягны шигъре. Сөйли Аскарова Зилия. Кем сагынмый үзенең туган ягын? Әйтегез, бармы андыйлар? Туган якта гына бит ул серле итеп ак каеннар моңсу шаулыйлар. Туган якта гына таңнар алсу, кошлары да үзгә сайрыйлар. Туган якның хәтта җиле җылы, назлап, җайлап кына башларыңнан синең сыпылар. Анда кала синең бала чагын, яшьлек кала ягы бу чагын. Анда әткәң, әнкәң кала яшын сөртеп,
Койшан койтсан да син, каршылайлар җәеп кочагын. Туган яктан аның җанга якын һәр авазы, сулыш алуы. Анда кояш ныграк якты, җылы, башка чырак кебек, офыгында кояш батуы. Кем сагынмый үзенең туган ягын? Әйтегез, бармы андыйлар? Хәтта кошлар кайта язларында, алар да бит туган якның кадерен аңлыйлар. Туган як җилләрдә җитез итеп әйтегез сәхнәбез түренә. Нигәдә? Үз тәкъдире, үз юлы, үз фәлсәфәсе, үз тормышы, үз аңы, үз дөньясы кебек аңа гына хас булган башкалардан үзгә сыйфатлар бар. Әмма аның иң төп үзенчәлеге, үзенә генә хас тоемы, үзенә генә хас булган шигъри тәлгешләре, сокланырлык образлары бар. Бу образларын тудыру өчен шагыйрьгә әлбәттә туган ягы зур этәргеч бирә торгандыр. Аллага шөкер, Балтач районында да шушы нәкъ менә туган ягын матурлап тасвирлый торган, күңелләрне җилкендерә, уйландыра торган шигъри юллар бүләк иткән безнең энҗе шагыйрәләребез бик күп. Әйдәгез әле, сәхнәбез түренә шушы матур шигъри тәлгешләрне бүләк итүче шагыйрьләребезне чакырыйк әле. Мәгъмүрә Пойматурым, әйдә бирегә рәхмәт әле. Үзенең шигъри тәлгешләреңне бүләк ит әле тамашачыбызга. Менә кеше гомер буе яшьлеген сагынып яши. Картайган сайын яшьлек ныграк искәчә. Без яшь вакытта авылда сөйләшәләр иде. Фәлән кеше үлгән 60 яшьтә булган. Мәйтәм машина ашаган яшьләгән вакыт икән инде дип. Хәзер инде фәлән кеше үлгән 70 яшьтә, хай мин әйтәм яшәмисе дә калган икән инде. Яшь үлгән бит дим. Шуңа күрә гомер үткән сайын яшьлекне сагынабыз. Менә мин картайгач та яшьлектә калырга теләдем әле. 70 яшь турында бер шигыремне сөйләп китәм. 70 яшьтә сөю буламы дип, сорау биреп җанны теләсез. Мәхәббәтнең елы, яше дә юк, 18дә йөрәк, беләсез. 70 яшьтә гашыйк булган дип сөйләсеннәр.
Әйдә көлсеннәр, җитмештәге сөю күпкә газаплырак, күпкә кадерлерәк белсеннәр. Җитмештәге сөю күпкә назлырак та. Эх, татлы да икән ярату. Бу яшьлек картлыкка әле китү түгел, бу яшьлекне кабат яңарту. Рәхмәт. 70 яшь ул, азмы, күпме? Күптә кебек карасан, күз ачып йомган ара бит, еллар белән санасан. 70 ул гомер көземе, әллә яшьлек язымы, гомергә җиган бөртекнең әллә уңыш ашымы. 70 яшь ул яшьлек язы, йөгерә чабасы, 18 белән 70-нең каш белән күз арасы. 70 яшь ул шундый вакыт, оныкларны багасы, алъяпкычны алга бәйләп сөрлеккәнче чабасы. Киленнәр эштән кайтканда, Берлинны алган кебек, кухняда калтырап торасы, билендә калган кебек. 70 яшь ул шундый вакыт, бу яшьлекне яшнәтү, пенсияны учлап алып, суды түләгән балаларны пенсиягә яшәтү. Тумас борын картаймыйк без. Мәңге яшь калсын күңел, аз да түгел, күп тә түгел, 70 яшь чүп тә түгел. Гөрләтеп яшибез әле, ис китми юкка барга, насип булсын әле безгә, 70-ләрдә җилдерергә, 80-ләрдә сикерергә, 90-да тыпыртарга. Рәхмәт. Ой, рәхмәт Мәгъмүр апай. 70 яшьлекләр все тыпыртый башлыйлар. Әйме шулаймы? Бик матур, үзенең үзенчәлекле теле булган шагыйрәбезне чакырасыбыз килә. Сәлимә апа, яңгул шагыйрәсе, әйдәгез, рәхим итегез әле бирегә. Хәерле кич, хөрмәтле шигырь сөючеләр. Менә инде Мәгъмүр апа яшьлегенә кайтып килде, картлыгында да тыпыртады, ә мин балачакка кайтып киләм. Сабый чагым, әни җаным, балай тәкле күлмәк кигезде. Аппак сандалыйлар алып бирде. Ким хур йөртмәде безне. Шул сандалыйны киеп, әй китә идем биеп. Әти-әни кул чабалар, карап торалар көлеп. Шәпәләй ясыйм диеп шул сандалдан бармагымны чапкан хәтердә. Гаебемне тиз танытты әни. Үпкәләп тә булмый беркемгә. Кылганнарга җавап үзебез тоттык. Гаепләми генә беркемдә. Шәпәләй ясау сабак булды миңа. Сабыр кабул иттем хөкемне. Әгәр кайтса гүзәл балачагым, яннарыңда булсаң син әни, Ошып бер биергә иде, аягыма киеп сандалый. Берне генә сөйләргә кушсалар да чыккач тагын берне сөйлим әле. Еллар чаба алга, нәрсә көтә анда, аргамактай чаба ул еллар. Бер мизгелгә генә тизгененнән тартып, булмас микән аны туктатып. Туктап торса бераз, сорар идем бик аз. Балачакны кайтып күрергә, әти-әниемне кычып, күбәләктә ишеп, шыклы болыннарда йөрергә. Яшьлек калды ерак. Кайтса әгәр сорап, кайтыр идем гүзәл яшьлеккә, саф хисләрне кичереп, мәхәббәттән исереп, торыр идем гүзәл яшьлектә. Кайтмыйлар сорап, сорасаң да елап, балачаклар кайтмас. Яшьлекләр, бүгенгегә шөкер итик, тоеп яңа шатлыклар. Сау, сәламәт булыйк картлыкта. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә, Сәлимә апа. Эшләр мәгънәсе турында сезгә менә шушы шигъри гөләндәмнәрен бүләк итсәләр, инде сезнең каршыга чыга торган җырчыбыз исә сезне яшьлегегезгә, авыл урамнарына алып кайтып килсен әйдәгез әле. Каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Гилмана Филфат. Әйе, кистә паролга бисәләрсез.
Yeşilgime faydalarım Yürüp yürgen kuyularında Aydır idim şu şaklarıma Bir bulsa eytir idim Vayınlarım salındıra şişmelerinin Şilidir akkan sular Bitira bilgen bulsam Ardından kuvup tıklanın koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Eydir idim Vayınlarım salındıra Şişmelerinin şilidir akkan sular Bitira bilgen bulsam Ardından kuvup tıklanın koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Kızılıp kına tonlar attanda Göz aldında yürgen yıllarım Sağınıp keresini düşlerime Yaşlığım benim yaşlığıma Eydir idim Vayınlarım sağındıra şişmelerinin Şilidir akkan sular Bitira bilgen bulsam Ardından kuvup tıklanın koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Eydir idim Vayınlarım savundıra Şişmelerinin şilidir akkan sular Bitira bilgen bulsam Ardından kuvup tıklanın koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Eydir idim Vayınlarım sonunda Şişmelerinin Aktan suları Elegen bulsam Ardından bulup tıklanıp Koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Eydir idim Vayınlarım sonunda Şişmelerinin şilidir aktan sular Bitira bilgen bulsam Ardından kuvup tıklanın koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Koşur idim Kebek yaşlık umutlarına Hey! Gençliklerge alıp koydup kelgen iyili Fatma alkışlap alık aleyde güzeli. Oylı kişte köktegi yoltirab yürgen bulutlarga qaraysan da bolashaqqa qaytgan gibi bo'lasan. Bolashaqda da bit ruhiy dunyon ko'bisincha xiyoldan turganda kelajak o'zi de nidedir quyi tumanlar ortida yugurganda oyni shulay yosh kuzatganbizdir mag'ayin. Ko'ngillarda ali biz tushunmagan ilohiy kuch, ilhom naq mana shulay yoralgandir mag'ayin. Sizin qo'shig'ingizga Kinaber Shaulundan Gali Ahmetova Reginani chaqiraylik ali. Rahmat. Nani xiyali? Biz urmanğa gittik әткәйемнән. Мин үземнеңдер хыялый, уйларым да чынга аша. Минем белән шулай булгалый. Шунда күрдем, ничек кояш чыгып күк йөзенә үрелеп менгәнен, уянганын аның киерелгәнен, шык суында битен юганын. Иртүк торып эшкә керешә ул, аннары безне уята. Вакыт җитте, әйдә, торыгыз дип бар дөньяга хәбәр тарата. Туганы-ай, төне буе эшләп, ял итәргә өенә кузгала. Кичен юлдаш булырмын дип юлчыларга һәр көн иртүк күздән югала.
үз вакытында алар эшкә чаба. Кем соң аларны кайгырта? Кем ашата? Кем эчертә икән шулай? Әниләрчә. Кем ярата? Әнә шулай уйга баткан чакта әткәй килеп миңа эндәшә. Миңа җылы, рәхәт булып китә. Чөнки янда әткәй янәшә. Уйларыма ачмам, онытылам, минем белән шулай булгалый. Бар нәрсәне могҗизага тиңли, нәни кызың әткәй хыялый. Түбән генә авылыннан Минхаҗева Айгөл. Көнем белән төнем буталанды. Уемнан син чыкмыйсың һаман. Сине тагын күрергә ышанып китәмен мин күпергә кабат. Юк, уйлама юләр бу кыз диеп, мин синнән берни дә көтмимен. Әмма сине оныту өчен генә бернинди дә чара белмимен. Оныттым гына дигәндә кабат миңа язып бутадың. Нигә язды? Әллә яратамы? Дигән күңелемә ялган уй салдым. Шул көннән соң елдан артык инде үземә мин урын таба алмыйм. Иртән, кичен үзем сизмәстән дә синең исемеңне кабатлыйм. Онытырга телим, әмма йөрәк каршы чыга. Ди, ярат. Сине тагын күрергә ышанып, китәмен мин күпергә кабат. Сәрдек авылыннан иҗатчы кызыбыз Зайнуллина Гүзәл сезнең каршыда. Нәрсә соң ул мәхәббәт? Әйтегез миңа тизрәк. Кайда бар ул? Кесәдәме? Күңелдә, йөрәгемдә. Кемдер әйтә, кемдер әйтми, кемдер дөньяга сөйли. Кемдер йөрәгенә салып озак вакытлар йөри. Кемдер әйе дия озак вакыт ялганлый. Кемдер юк ди, ләкин эше мәхәббәтне ачыклый. Мин дә утка, суга кереп, башларымны югалттым. Сорыйсызмы миннән тагын мәхәббәт аңлатуын? Яхшы, тыңла, якын дустым. Мәхәббәт ул вазифа. Вазифаңны башкармасаң, дөнья күреше бик авыр. Әйткәнемчә, мәхәббәт ул бик авыр бер вазифа. Күбрәк күрсәң, озак торсаң, башлар шартлардай булыр. Мәхәббәт ул бер-береңне кыйммәтташ кебек саклау. Күзләренә гашык булу, эчке дөньясын күрү. Ялгышларын гафу итеп, үлгәнчедәй ярату. Гүзәлгә сүзне бирик әле, тыңлап үтик әле аны. Йолдызлар. Барыр юлымны яктыртып, төнге күкләрне бизәп, йолдызлар яна балкып, җемелдә нурлар сибеп, кинәт бер йолдыз атылды. Мин бәхеткә юрадым, тыныч булсын илем диеп, изге теләк юлладым. Күк йөзебез аяз торсын, яңган йолдыз сүнмәсен. Бер кайчан да кешеләр кайгы хәсрәт күрмәсен. 2025 ел яшь иҗатчыларның иң самими, ихлас шигырьләрен туплаган җыентык басылу белән мөгаен истә калырдыр. Сезнең алкышларыгыз астында әлеге җыентыкка кергән безнең шагыйрәләрбез дип әйтергә дә мөмкин, чөнки алар инде каләмнәрен яңа гына шарлый башласалар да, аларның инде үз сүзләре бар дигән шулай бит. Әйтегез әле, бүген шушы бәйрәмдә булган кызларыбызны сәхнәбез түренә чакырыйк әле. Фазылҗанова Рамилә. Алкышлык әле әйдәгез әле. Гарифуллина Рамилә. Нургалиева Гөлгөнә. Бу өч кыз, өчесе дә Көшкәт баш авылыннан катырак шабыйк әле, бармы Көшкәт башлар? Әллә суы шундый микән, әйеме? Һәм инде Нинәгәр авылыннан Асхадуллина Финзиләне чакырыйк әле бирегә. Инде
китап турындагы тулырак мәгълүматны сезгә бирер өчен сәхнәбез түренә Балташ авыллары үзәк китапханә директоры Зарипова Резида Мәдәрис кызын чакырыйк әле. Рәхим итегез, Резида ханым. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Дөрестән дә әллә Балташыбызның табигатының матурлыгы, әллә районыбызда Тукай рухы яши. Районыбыз республикада иң күп шагыйрьләр һәм язучылар биргән төбәк булып тора бүгенге көндә. Без инде бүген тарихи үзенең авыл тарихын туплап, безнең киләсе буыннарга зур мирас калдырган Карадуган, Арбаш, Кинәбаш, Таузар, Хәсән Шәйх, безнең атаклы Себер юлларын турында тарихи китаплар калдырган Бакый ага Зиятдиновны зур хөрмәт белән искә алабыз. Тарихи китапларыбыз бик күп безнең. Һәрбер авылның диярлек бүгенге көндә үз тарихы бар. Бүген инде быел 2025 ел районыбызның 95 еллыгын бәйрәм итәргә җыенган бу көннәрдә безнең иң саллы, иң дәрәҗәле зур авылларыбызның Исмәгыйль авылының китабы дөнья күрде, Салавыш авылының китабы дөнья күрде. Безнең тарихи китаплар белән бер рәттән, тарихын туплаучыларыбыз белән бер рәттән шагыйрьләребез республикада бик танылган, ихтирамга лаеклы шагыйрьләребез бик күп. Гарифҗан Мөхәммәтшин, Фәридә Шакирова, Мәгъмүрә Хөрмәтуллина, инде бүгенге көндә роман повестьлар язган Әлфия Габдуллиналар белән без шиксез горурланабыз. Алар үрнәгендә, аларның өлкәннәребезнең фатихасын алып, безнең республикабызда, районыбыздан чыккан Ринат Галиәскәровлар, Резида Гобәева, Эльвира Хадыева, Гөлинә Шәйхи һәм башка бик күпләребез, алар безнең горурлыгыбыз. Инде бигрәк тә үзебезнең районыбызда иҗат итүчеләр, үзебезнең җирлегебездә яшәп иҗат итүчеләр, алар инде дөрестән дә без алар белән бүген шиксез горурланабыз. Алар безнең барысы да диярлек бүген менә биредә, сезнең каршыгызда чыгыш ясыйлар. Һәм инде алар үрнәгендә тагын да безнең зур сөенечебез, яшь шагыйрьләребез бүген үсеп килә. Инде безнең шулай ук менә районыбызны юбилеен каршылаган елда инде безнең хыялыбыз, без инде моны күп еллардан бери хыялланабыз. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Фатовичның фатихасы белән, аның ярдәме белән безнең иң яшь язучыларыбызның менә ак җилкәндәй ак хисләр дигән шушындый матур җыентыгы дөнья күрде. Бу җыентыкка безнең 31 яшь башлап язучыбызның шигырьләре, хикәяләре рус һәм татар телендә дөнья күрде. Бу шигырьләрдә безнең яшьләребез үзләренең иң беренче шигырьләрен, иң самими, иң саф шигырьләрен безгә бүләк иттеләр. Без менә бүгенге очрашуда бөтен районыбыз каршында бу китап безнең менә бүгенге мероприятиебезнең, шарабызның исеме дә ак җилкәндәй ак хисләр дип атала. Балаларыбызга, яшьләребезгә хисләренең һәр вакыт шундый ак булуын, җилкәннәренең нык булуын теләп, бүген аларга шушы тәүге китапларын кулларына сезнең каршыгызда тапшырырга рөхсәт итегез. Жиналган яшьләребез арасында бәлкем мин дә шигырь язган идем дигән кешеләр дә булыр бәлкем, шулай бит инде. Менә шушы кызлардан үрнәк алып, сез каләмегезне чарлагыз, сез җиткерегез үз хисләрегезне, үз тавышыгызны халыкка һәм нәкъ менә сезнең шигырьләрегездә шушы матур җыентыкларда безгә Алла бирсә, күңелләрне җиргетеп, матур итеп укылышлар табар. Рәхмәт сезгә, кызлар, бик зур. Иҗатыгызны үстереп, Алла бирсә, яңа шигырьләр көтеп калабыз сездән. Алкышлап озатыйк әле идегез әле кызларны. Рәхмәт, кызлар. Җырчы булып тумаса да моң яши йөрәгендә. Әлеге шигъри юлларның авторы бүген сезнең каршыгызда үзенең матур җыры белән чыга. Җырларым, хыялларым дип әйтә Эльмира Гатнаровна. Әйдәгез әле бергәләп хыялланыйк әле җыр канатларында.
жырларга килдем мин. Уфуклар артына шигеләргә ияреп, жыр булып калырга килдем мин. Дәртләнә йөрәгем, ашкына күңелем, яратка мәңгелек моңга. Килүгем бу жырлы дөньяга, жырларым кабатланыр минем, үтсеннәр елларым. Жырларым канатларым минем, жырларым хыялларым. Шишмәләр, елгалар, жырыма кушылып җырлыйлар. Ала галәмнәр, сихрле төннәрдә, йолдызлар йотлыгып тыңлыйлар. Җырларым кабатланыр минем, үтсеннәр елларым. Җырларым канатларым минем, жырларым хыялларым. Жырларым кабатланыр минем, жырларым хыялларым. Жырларым канатланыр минем, жырларым хыялларым. Хыялларым минем, жырларым, хыялларым. Рәхмәт. Хыял канатларыбыз һәр вакыт ошып яшәсен иде. Җылы йорт, кайнар чәй генә түгел, кешеләр дә әйләнә-тирәгә җылылык бөрки ала. Кемнеңдер җылылыгы тәэсирендә башкалар да яшәргә өмет уяна, хыялланырга, яратырга өйрәнәбез. Шигърият ишекләрен киң ачып, күңел дөньяларын айкаган үзенең шигырьләре белән социаль челтәрләрдә күпләрнең күңелен яулаган әлеге шагыйрьне бирегә чакыру минем өчен бик зур горурлык. Бырнак авылы егете Ринат Галиаскаров бүген бездә кунакта. Рәхмәт, Ринат, сәхнә түренә. Алкышлап алыйк әлегә әле. Ринатның бу сәхнәдә әле чыгыш ясаганы юк. Хәерле кич, Балтач, хәерле кич, хөрмәтле райондашлар, хәерле кич, Шушма моңнары. Инде мине шушындай зур, матур, алпат, күркәм шагыйрьләр янына кешегә санап чакырганнар өчен бик зур рәхмәт. Бер бырнак малайым менә шунда дәшкәс икән, бик зур рәхмәт сезгә оештыручылар. Инде Аллаһ Тәгалә сезне зурласын. Мин бит шигырьләр язам. Ул шигырьләрне җырлап йөреп, бүгенге көндә Гүзәл Уразова, Исия Бадретдинова, Илназ Гарифлар шәреп байып беттеләр инде. Күптән түгел бер шигырь яздым. Мәхүр апа, Сәлим апа, менә тыңлап карагыз, кайсыдыр җире килеп җитмәгән шикелле төзәтеп җибәрсә ярармы? Ринат Галиаскар, танылмаган шагыйрь. Әти белән бергәләп урманга барган идек. Аю ашады мине. Мин кайтып киттем кире. Ничек? Әйбәтме? Сез беренче кеше бу шигырьне әйбәт дигән. Тагын бер шигырь бар. Ринат Галиаскар, танылмаган шагыйрь шигырь җәй турында. Туда-сюда оша чебен. Оша да оша димен. Әй чебен! Очма инде! Йоклап булмый бит димен. Бетте ничек? Рәхмәт. Тагын бер шигырь бар. Сөйлимме? Ринат Галиаскар, танылмаган шагыйрь. Әнкәй миңа күлмәк текте. Чәчәкле дә бизәкле. Үзең яратып кимәгәч, күлмәк буламыни ул? Ничек? Рәхмәт бик зур апа. Хөрмәтле җәмәгать, өйләндем бит. Өйләнгәч матуррак шигырьләр язарга кирәк булды. Шуңа күрә инде бүгенге бәйрәмгә чакырылганбыз икән,
матур шигырьләрдә укымыйчы булмас дип әйтәсе килә. Хатынга багышланган шигырь. Мин Аллаһтан сине сорадым да, кулларымны күтәрдем өскә. 100 000 тапкыр кабатланган дугам, пышылдадым көндә бар көчкә. Бер Раббымнан сәгать суккан димәк. Кемнең иртә, кемнең бераз соң, минем кебек син дә ышанмыйсың, көлемсерәп кенә карыйсың. Ә мин көттем, озак сабыр иттем, мыштым гына кердем кышларга. Бу кышларны салкын була диләр. Курыкмыймын, син бар кышларга. Сабыр төбе сары алтын икән, синең чәчләр алтын төсендә. Язлар булып миңа өмет бирсәң, бүгенгедәй җәйләр исемдә. Без җәйләрне ашыктырмыйк әле. Ышанычны аклар күзләр дә, ак майларда биргән ант вәгъдәләр калмасыннар бары сүзләрдә. Еллар арты еллар алышынсын, бу тилләр шашкан дисеннәр, кулларыма сал да кулларыңны, мәңге атлыйк сөю иленнән. Булганмы? Тагын бер шигырь укыйм да, шуны белән кайтып китәм. Марда бу ялма куй килереңне. Сәлим апа куйдым бит, ник миңа куймыйсың? Тагын бер ай яна күрешербез. Син еларсың кабат үкереп, мин үтәрмен сиңа багышланган шигырьләрне җиргә төкереп. Салкын гына кагылырсың биткә, күтәрермен плащ якасын. Сулышымны җылы итеп өрсәм, яфрак өзеп биткә атасың. Тузынсаң да яратамын һаман, өшетсә дә көләч карашың, еллар үтеп холкың бозылса да аңлый алмыйм, ошый барасың. Сиңа күпме җырлар багышладым, ятлар белми хисләр чүпләде, курку катыш язып җибәрелми, яткан хатлар сиңа күп әле. Яхшы беләм, бергә вакытлыча, калдырырсың бер көн ялгызым, очрашырбыз. Ялгыз булмасам да, тик сине көз үлеп яраттым. Рәхмәт бик зур. Инде алда шашлар насыйп булсын. Менә шундый матур кичләрдә, су буйларында, табигать кочагында янәдәндә күрешергә мөмкинчелек туып торсын. Рәхмәт. Пока-пока. Алкышлыгын әйтегез әле Ринатның матур шигырь өчен рәхмәт Ринат матурым. Ничек шундый шигырьне менә шигырь язу бит ул, беләсезме? Шигырьне аны ничек дип әйтим, аны бик иҗади генә кеше яза ала торгандыр. Менә аңын өчен бит сүзне дә табарга кирәк. Аның өчен шул хис белән янарга кирәк. Ә мондый шигырьләрне язу ул поэма язган кебек, Ринат. Рәхмәт сиңа бик зур матурым. Инде Ринатның шушы матур шигыренә иң дәртле биюләре белән безнең иң матур биюче гаиләбезне, сәхнәбезгә янәдән чакырыйк әйтегез әле. Бергәле башкорт биюен биегәле. Хасановлар сәхнәдә.
һәм Рөстәм Хасановлар. Рухи байлык, җылылык өстәүче кешеләр. Һәрбер чыгыш гади, халыкчан, нәкъ менә син күңелеңә үтеп тә әйтеп бетерә алмаган тойгы кичерешләрне әйтеп бирәдер. Сезнең алкышларыгыз астында күпләрнең остазы булган Наил Гариповны чакырыйк әле. Әйдәгез әле. Там, где клен шумит. Леонтий Шишко сүзләре, Юрий Акулов музыкасы. Исәнмесез. Безнең яшьтәшләр искә төшерик әле бу җырыбызны. Кем белә, минем белән җырлагыз бергә. Над речной волной говорили мы о любви с тобой. Обретел тот клен, поле бродит мгла, а любовь как сон стороной прошла. А любовь как сон, а любовь как сон, а любовь как сон стороной прошла. Что случилось так, гонит осень так, журавлей косяк, четырем ветрам грусть печаль раздам. Не вернется вновь это лето к нам, не вернется вновь, не вернется вновь, не вернется вновь это лето к нам. Ни к чему теперь за тобой ходить, ни к чему теперь мне цветы дарить. Ты любви моей не смогла сберечь, поросло травой вместо наших встреч. Поросло травой, поросло травой, поросло травой вместо наших встреч. Где клен шумит над речной волной, говорили мы о любви с тобой. Облетел поле бродит мгла, а любовь как сон стороной прошла. А любовь как сон, а любовь как сон, а любовь как сон стороной прошла. А любовь как сон, а любовь как сон, а любовь как сон стороной прошла. Эштән төзү, иҗат итүдән тәм табу, җимерүче көч булган сугыш белән капма каршы булган хисләр. Үзе пешергән күмәчне чип-чиста кәрзингә салып, тар урамнарны киң итеп, ризыгын мактап җырлап килгән кешене күрүдән дә ямьлерәк күренеш бармы икән? Яки иске кимәсе янында матур хыялларга бирелгән кимәче кар турында уйлану иң матур хисләрне тудырадыр мөгаен. Һәрбер шигырь тормышның яшәү ямен, кадерен белергә чакыра, үткәннәрне онытмаска өнди.
сәхнәбез түрендә иң матур нәфис осталарның берсе булган Ибрагимов Инсафны чакырабыз. Хәерле кичләр, исәннәрмесез? Сезнең игътибарыгызга якташыбыз Азат Зиятдиновның "Татар мин" дигән шигырен тәкъдим итәм. Рәхим итеп тыңлагыз. Нәселең кем? Дип сорыйлар миннән. Нинди милләт, кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим, Казан артыннан. Без татарлар. Нәсел тамырыбыз Кыпчаклардан килә, Болгардан. Азияны, Европаны гизгән төркиләрдән килә, хуннардан. Бөек Болгар иле, Алтын Урда, шанлы дәверләре халкымның. Хаҗи Тархан, Кырым, Себер иле. Казан иде данлы ханлыгың. Казан ханлыгының варислары, шуңа да без Казан татары. Үз дәүләтен, мал-мөлкәтен җуеп, рухын саклап калган татары. Мин дә шул татарның бер баласы, Казан арты дигән төбәктән, халкым өчен рухи бишек булып, әдәби тел биргән төбәктән. Шул яклардан ага, уза Себер юлы, Казан суы агатын гына. Тезелешкән татар авыллары, Ашит яры, Шишмә буена. Шул якларда Арча, Әтнә, Балтач, Кенәр, Мәңгәр, Дубъяз, Кушлавыч. Шул якларда халкым горурлыгы бөек Тукайыбыз туган иш. Мәрҗәннәре биргән мәрҗәнине Курсаларда туган Курсавый. Һәр авылда шәхесләре калка. Издисе дә түгел әллә ни. Шәхесләре үскән мәдрәсәдә, таш кишүдә, түнтәр, кышкарда, гади мәгърифәтле авылларда. Иң караңгы авыр елларда. Сәйдәш токымнары шул яклардан, Габәшиләр шуннан, Садрилар, иске Казан чишмәләре изге. Суларында ахыры нидер бар. Мәгърифәтлек бардыр. Һәм дә инде бардыр матурлыкка мәхәббәт. Шул булмаса туар идемени. Гомәр, Сибгат, Гариф, Мөхәммәд. Игенчеләр, тирлекчеләр яга. Иҗат тәмен анда беләләр. Йортлар балкый иман нуры белән. Шелтәрләрдән чәчкә үрәләр. Нәкъ шул яктан. Шушма буйларыннан нәсел башым авылым Таузарда. Ун бабам да шунда гомер сөргән. Мәгърифәтле булган аларда. Нәселең кем? Дип сорыйлар миннән. Нинди милләт, кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим, Казан артыннан. Илмир Җәлилова язган "Нигез йортта утлар сүнгән" дип атала. Алучысы табылганга, кыш тоткандай сөенеп, авылдагы ине саттык. Аллага шөкер диеп. Әби бабайны җирләүгә узар-узмас бер атна. Нәселебез күрке нигез күчте башка кулларга. Саттык йортны җиңел генә. Озак уйлап тормыйча озак. Зур кыш тоткандай, арттан карап калды. Яшьлекләр узган келәт. Күзне йомсам йөри сыман, бабам тәмәке кирәк. Самавырга чыра теле, ак яулыклы әбием. Ыңгырашкан кебек булды. Йозак элгәч, нигезем. Карап калды арттан Акбай, яңа хуҗалар көтеп.
Хыянәтем өчен мине карашы белән сөзеп. Затып калды моңсу гына баба ясаган капка. Әйтте сыман, син энекәш калдырдың безне ятка. Бабаңнар салган нигез бу. Атаң тәгәрәп үскән, шатлыгында, кайгысында тигез күтәргән, түзгән. Анаң төшкән килен булып, басып ак мендәрләргә. Сагынып кая кайтарсың? Серләрең нәсип. Төшкә керә, көндә нигез, шәһәрдән эзләп табып. Кем байыган әле җирдә, туган нигезен сатып. Тагын берне сөйләйемме? Әйдә сөйлә, сөйлә матур. Нигез йортта утлар сүнгән. Тәрәзәдә ятимлекнең шәүлә күләгәсе. Саубуллашу. Күңел кычып елый. Нигез йортның юан бүрәнәсе. Тәрәз төпләрендә гөлләр иде. Затып калган, каршы алган бар күз көтә иде. Тынны кысып, үзәкләрне өзеп, бу сагыну җанны үтәр инде. Иде. Тәкъдир шушы йортка ачылмаска диеп йозак салган. Кагылма син язмыш! Япма ул капканы. Минем анда балачагым калган. Конфет кагазлары җыйган чагым. Әтәш талар диеп уйлауларым. Бабакайның матай люлькасында урам катканагы санауларым. Әбекәйнең тавыкларга пешкән бәрәңгесен ашап йөргән чаклар. Минем әле елый белмәгән чак. Минем әле шырык көлгән чаклар. Көтү каршыларга чыккан чаклар. Сарыкка дип алып чыккан ипи телемнәрен капка төбендәге юан бүрәнәдә истә әле. Истә. Тәмләп кимергәнем. Бабакайның пешән чапкан мәле. Пешән тулы җиләк, яшел борчак. Минем әле елый белмәгән чак. Минем әле әби бабакайлы чак. Әбекәйле бабакайлы булып, ничә онак уйнап үскән идек. Шул нигезне кайгы кайрып керде. Хатирәләр калды. Бары җанны теләп. Әле түзеп була иде. Бабакайсыз йортта әбекәй бар иде. 1 ел элек. Капка ябылганда борылып карыйм. Тәрәзәдә әбекәем күзе карый кебек. Ябык ишек, ятим тәрәзәләр. Бу тилмерү шашып сагынудан. Нигез йортта йозак. Гомер китабымның ул битләре мәңге ябылдылар. Башы хыялны матурлык тудыра. Кеше күк йөзенә сибелгән алмаз бөртекләрдә ялтыраучыклы йолдызларга сокланып карыйды. Ышу турында хыяллана. Серле галәм аның уйларын билгесезлек күзенә тарта. Юлларда тәгәрәүче гади тәгәрмәчтән алып, галәмгә ошучы ракетага кадәр хыял күгендә яңгыраган иң зур ачышларның берсе. Гомерләрне ашыктырабыз бугай дип җырлый сезнең каршыгызда Нурмабаш авылы егете Рәмзиз Галипов. Әйдәгез әле бергәләп ашыктырмыйчы гомерне яшигәле. Исәннәрегез хәерле кичләр. Ömrünü aşıktırabız buğay, atlarını kuavız şigelim, ballarına sarı
duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Karak eşene karak yapma taşlap Başlap bulamayızlar ömrünü Dağları da sarı duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Yatta taşla Başlap bulamayızlar ömrünü Dağlarına sana duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Ömrünü aşıktıra bulayım Giden yıllarını sanadı Bir yaşlığıma koydu Bağın ver yaradı Eğlenip faydanlar attı Kırık aşırı kırık yapta taşlar Başlap bulma yılsar ömrünü Dağlarına sana duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Aşıklarımız bulayım Onları kuvamız geldi Dalları da sana duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Kırık eşene kırık yakta taşlar Başla baştan uzan ömrünü Dalları da sana duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Kırık eşen kırık yakta taşlap Başla baştan uzan ömrünü Dalları da sana duaş İnde ver sayrağaş Eğlenip fayduay gelir Eğlenip fayduay gelir Eğlenip fayduay gelir Hıyallar dengizlerinde mine şulay sizden meşakkatlerinden ayrılıp bir iki güne saatke bulsa da sanat dünyasında unutulup şu motor şiir yollarını tınlap eng motor yollarga salıngan zırlarını tınlap eng dertli büyülerini korap көңілдеріңіз bulgandır degan ümitlerde kalabız. Hıyal köpürleriniz sınmay, ömür mizgilleriniz bari tek şatlık, бәхетләрдән генә торсын иде. Рәхмәт килгәнегезгә, рәхмәт менә шу тулы булып килгәнегезгә, шушма уйларда мотор итеп безнең концертны караганыгызга, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Сәламәт булыгыз. Иң мөһиме. Хәерле кич, хөрмәтле райондашлар. Менә шушында җыйналган халыкның шигырь сөйләгәндә күзләрне багып, йотлыгып, сулыш алмыйчы шигырь сөйләвендә матди байлык кына түгел икән, менә рухи байлыкка да, җан азыгына да кешелек сусаган икән дигән фикергә килдем. Чөнки барыбызда дөнья куа, барыбызда эшли, барыбызда каядыр чаба, ашыга, инде гомумән менә тагын шундый фикер килде, аккан суга, янган утка һәм инде мәгънәле, эчтәлекле сөйләгән шигырьне сәгатьләр буе тыңларга буладыр. Резида Мударис уны ихлас күңелебездән рәхмәтемне җиткезәсем килә
Кашып торма Ләйдә сәхнә артында Резидә. Сәхнә артында кашып торма. Менә бу әйдәгез. Резидә. Бик матур, эчтәлекле шигъри кичә булды. Гомумән инде менә бу шигъри кичәне оештырган вакытта, Аллага шөкер, быел инде горурланып әйтергә була. Шигърияттә үзләренең беренче адымнарын ясаган укучыларыбызның, иҗат итүче укучыларыбызның шигырьләрен туплап, Айдар Фатовичның ярдәме белән аларның шушы китап дөнья күрде. Һәм инде горурланып әйтергә кирәк, бүгенге көндә Татарстанда гына түгел, гомумән татарлар яши торган һәр төбәктә алар иҗат иткән шигырьләрне тыңлап, алар иҗат иткән шигырьләргә нигезләнеп язылган җырларны тыңлап, һәм инде аларның авторлары үзебезнең якташларыбыз булу белән, Резида белән, Гөлинә белән, һәм инде Ринат белән бүген биредә бездә дип әйтмим, туган җиренә, туган төбәгенә кайтты. Аларга ихлас күңелебездән рәхмәтебезне җиткезәсебез килә. Һәм инде үзләренең беренче адымнарын ясаган менә шушы балаларыбыз алга таба үз сүзләрен курыкмыйча татар телендә горур иттереп, Туфан абыйлар шикелле үз сүзләрен татарлар яшәгән һәр төбәккә нык иттереп әйтә торган шәхесләр, Тукай, Дәрдеман шикелле шәхесләр Балтач төбәгендә дә булыр дип шанып калабыз. Чөнки Аллага шөкер, моңа нигезебез бар. Һәм инде үз телебездә, татар телендә рәхәтләнеп инде сөйләшәбез. Алга таба да тагын 10 елда, 100 елда, 1 гасырда чиста татар телендә үзебезнең телебезне саклый, яклый торган балаларыбыз, оныкларыбыз, оныкчыкларыбыз булсын иде дигән теләктә калам. Бик зур рәхмәт бүгенге кичәне оештырганыгыз өчен. Җаннан өзеп, чөнки язылган, җаннан өзелеп укылды, һәм инде тамашачының йөрәк түренә барып җитәрлек булды. Бик зур рәхмәт сезгә, сезнең коллективка. Хөрмәтле райондашлар, матур җәй булды. Мәдәни җәй булды, чөнки инде кичә Шушма моңнарының соңгы, менә бу быелгы сезонның соңгы концертында күңелдә никадәрдер моңсулану да бар иде, чөнки берничә көннән, берничә атнадан инде җәй белән дә саубуллашыр вакыт килеп җитә. Әмма менә бу проектның нәтиҗәсен күргәч, тагын да эшләргә көч, тагын да эшләргә дәрт бирә. Әле Алла бирсә, сезнең белән шимбә көнне барыгызны да чакырып каласыбыз килә. Бүген инде шигъри мизгелләр булды. Моң чишмәсенә уйнагыз гармуннар дип аталган бик матур гына инде менә бу район ара бәйгә үзешчән сәнгатьтә булган гармунчы, тальянчы, баянчы егетләребез белән матур кичәләр дәвам итә. Шимбә көнне мәдәният, шимбә көнне китапханә каршындагы мәйданда инде барыгызны да көтеп калабыз. Кемнәр ишетмәде, кемнәр белмәде, аларга әйтегез, килсеннәр. Инде тамашаларны дәвам иттереп, һәм инде кичә дә әйтеп киттем, 28 көнне гала концерт булачак биредә Шушма моңнарының. Һәм инде тагын бер игъланым бар. Һәр көн сайын әйтәбез, бергә булып, бердәм булып, Татарстан рәисен сайлауга сезне барчагызны гаиләләрегез белән килеп инде кирәкле кандидатка, үзебезнең республикабыз өчен, күп милләтле халкыбыз өчен һәр даим янып яши торган кандидатка тавыш бирергә, сайлауларга да чакырып каласым килә. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, бик зур рәхмәт оештыручыларга, бик зур рәхмәт кайткан кунакларга, районыбызны, туган җирләрне онытмаганнар өчен. Алга таба да бердәм булып эшләргә һәм хезмәт итәргә насыйп булсын. Киләсе шуларга кадәр рәхмәт.